Бу районда кардиология бүлегендә эшләүче туташларны, шәфкать туташларын чын күңелдән котлыйм дип СМС килгән. Без дә чын күңелдән кушылабыз. Әле алай гына да түгел. Әлмәттән Нурания ханым да яза. Шәфкать туташы булып эшләүче якыннарыбызны чын күңелдән котлыйбыз. Үзем дә 40 ел шәфкать туташы инде мин дип куйган ул. Я ничек безгә нинди табибларны тактылар анда? Менә язалар. Хәерле көн, иртәнге шәйләр. Мин Сәлам. Рөстәмне невропатолог яисә моргта эшләүче дип уйлыйм. Патологоанатом. Патологоанатом. Башкарып чыга алыр идеңме, Рөстәм? Ай-хай, тагын. Эльвираны гинеколог, Иларны лор яисә ашыгыч ярдәмендә эшләүче врач дип күз алдына китерәм. Гинеколог миннән кайчан Эльвирга күстәле ул? Син миңа үзеңнең ярдәмеңне тәкъдим итә башлаган. Мин үзем 40 ел медицинада эшләп, лаеклы елда хәзер. Кем генә булып эшләмәдем. Акушерка, операционный медсестра, скорыйда, авылда фельдшер, районда кая куйсалар шунда эшләдем. Казанда 38 ел ДРКбада эшләдем. Эшемне бик яраттым. Казаннан Рәхилә ханым язган безгә. Шулай ук безгә язалар. Рөстәм, хатын-кыз табибы булудан курыкма. Кулларың гөлҗылда була. Рәхмәт, ишеткән бар бу мәзәкне? Менә, Рөстәм стоматолог, Илнар окулист, Эльвира эндокринолог дип күрәм, дип язган бер радио тыңлаучыбыз. Рөстәм заведующий невропатология бүлеге буенча, Эльвира баш шифа Шәфкать Илнар завхоз дигән. Үзендә Илнур дияле. Ошай язганнар инде Илнур дип. Завхоз. Так, менә бу миңа ши. Димәк, мин заведующий. Әйе. Бүлек. Өлкән шәфкать ташы Эльвира. Әйе. Син завхоз. Әйе. Һәм мин Эльвираны эшкә җигеп, үзем завхоз янына кергәнәп чыкканлармын. Әйбәт.